Ничек сезнең моңа кыюлыгыгыз җитә? Сез буш сүзләрегез белән минем балачагымны һәм хыялларымны урладыгыз. Ләкин мин бәхет елмайган кешеләрнең берсе. Кешеләр үлә, кешеләр интегә, зур экосистемалар җимерелә. Бүген без масса күләм юкка чыгу алдыннан торабыз. Ә сез һаман акча һәм мәңгелек икътисади үсеш турында әкиятләр сөйлисез. Ничек сезнең моңа кыюлыгыгыз җитә? Инде 30 елдан артык фән ачыктан-ачык глобаль җылыну турында әйтә. Ничек сезнең моңа игътибар итмәскә кыюлыгыгыз җитә? Һәм сез һаман монда килеп, без кулдан килгәнне эшлибез дип сөйлисез. Ләкин бүгенге көнгә хәтле сәясәттә кирәкле шешелеш тә юк. Сез без ишетәбез һәм проблеманың җитдилеген аңлыйбыз дип әйтәсез. Минем никадәр ачулы һәм төшенкелеккә бирелгән булсам да, сезгә ышанасым килми. Әгәр дә сез чыннан да вазгыятьне аңлаган булсагыз һәм һаман кул кушырып утырасыз икән, сез явызлыкның үзе. Мин моңа ышанудан баш тартам. Атмосферага зарарлы матдәләр чыгаруны 2 тапкырга киметү турында популяр идея 10 ел эчендә безгә планетада температураның күтәрелүе 1,5 градустан да артмаячагына һәм без кеше контролендә булмаган кайтмаслык реакциялар чылбырын эшләтеп җибәрмәгәнебезгә бары тик 50% ышаныч бир. Бәлки сезне бу 50% канәгатьләндерәдер. Ләкин бу саннар үз эченә кискен борылышлы моментлар, системаның тышкы йогынтыларга реакциясын үзгәртә торган кире бәйләнешләр, өстәмә һава пычрану сәбәпле җылыну, тигезлек һәм климат гаделлеге аспектларын алмый. Әлеге фараз минем буын булыр-булмас технологияларны кулланып, һаваны сез чыгарган 100 миллиард тонна CO2-дан чистарта алачагын искә алып исәпләнә. Шулай итеп, без 50%лык рискны кабул итә алмыйбыз. Безгә әлеге нәтиҗәләр белән яшәргә туры киләчәк. Төрле экспертлар биргән фаразлар буенча, 67%лык ихтимал белән җирнең температурасын 1,5 градустан да артырмас өчен 2018 елның 1 гыйнварында дөньяда атмосферага 420 гигатонна CO2 җибәрелде. Бүгенге көндә әлеге күләм 350 гигатоннага хәтле төшерелде. Ничек сезнең глобаль җылынуны туктатыр өчен бизнесны алып барган кебек, бары тик техник ысулларга таянып дәвам итеп була дип уйларга кыюлыгыгыз җитә? Һаваны пычрату бүгенгечә дәвам итсә, 8,5 ел үткәннән соң планетабыз CO2-гә тулачак. Бүген биредә әлеге саннарга таянып бернинди планнар да, тәкъдимнәр дә кабул ителмәячәк. Чөнки алар сезнең өчен җайсыз. Һәм сез моңа инаныр өчен кирәкле дәрәҗәдә олыгаймадыгыз. Сез безне уңайсыз хәлгә калдырасыз. Ләкин без, яшь буын, сезнең хыянәтегезне аңлый башладык. Һәм барлык киләчәк буыннар сезгә бу хыятны беркайчан да кичермәс. Без моны сезгә булай гына калдырырга рөхсәт итмибез. Нәкъ монда һәм хәзер без шик куябыз. Сезгә бу ошыймы, юкмы, дөнья уяна һәм үзгәрешләр якынлаша. Рәхмәт.